Һава торышының кинәт салкынайтып җибәрүе сәбәпле грипп, ОРВИ белән авыручылар санының артуы күзәтелә. Авырудан саклану өчен прививка ясату мөһимлеген искәртә табиблар. Тамара Медведева да эпидемиологик хәлнең катлаулана баруын исәпкә алып, гриппка каршы вакцина ясатырга булган. Каждый год прививаюсь от гриппа. Советую и вам тоже. От гриппа привилась. Уже сколько ревакцинация. Жду от клеща. Районда барлыгы 12,250 кешегә гриппка каршы прививка ясалган. Бу планлаштырылганның 38,8% дигән сүз. Беренче чиратта балаларга, өлкән яшьтәгеләргә һәм хроник авырулары булганнарга ясату мөһим. 15 меңгә якын доза вакцина кайтарылган. Зәй халкына быел флюэм, совигрипп, ультрикс квадри вакциналары ясала. Табиблар прививканың нәкъ менә хәзер ясарга кирәклеген әйтә. Антитела появляются после прививки только со второй, с третьей недели. Поэтому очень важно привиться именно вот в это время, вот сейчас. Инде грипп белән авырый башлыйсыз икән, кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гриппка хас билгеләрне дә белеп тору мөһим. Человек заболевает, повышается температура до 39,40, головная боль, боль в глазах, першение в горле, редкий кашель. Кашель появляется при гриппе, где-то такой выраженный боль на 3-4 день. Гриппның киң таралу чорында профилактик чараларны куллану да уңай нәтиҗәләр бирәчәк ди табиблар. Кеше күп йөри торган урыннарга бармаска, барган очракта битлек кияргә, шәхси гигиенаны үтәргә һәм витаминнарга бай ризыклар кулланырга киңәш ителә. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.